Жәудет Фейзинең «Башмагым» музыкаль комедиясы татар театр сәнгатенең мәңге искерми торган легендар әсәре. Казан консерваториясының опера студиясы шәкертләре тарафыннан ул кабат тамашачыга тәкъдим ителде. Сәйдәшев исемендәге Дәүләт зур концертлар залыннан Мөршидә Җихан репортажы. Казан консерваториясының опера студиясы оешканнан бирле бик күп спектакльләр куйды. Алар арасында «Башмагым» аеруча яратып сәхнәләштерелгән әсәрләрнең берсе. Менә Хуҗа Насретдинда бик яратып уйнадык, Мәскәүдә дә күрсәттек. Менә хәзер инде Башмакка яңадан кайттык. Безнең ректорыбыз Вадим Рович Дулаталиев әйтте, нәрсә уйларга, мондый шедеврны уйнарга инде Татарстаныбызга күрсәтергә, шундый матур яшь буынны, җырчыларны күрсәтергә, сәләтле балаларны күрсәтергә, оркестрыбыз бик сәләтле татарика, хор, солистларыбыз, режиссер бик матур итеп куйган әсәрне. Менә күптән түгел генә Ширимшанга барган зал тулайым шагырым тулы, аншлаг иде, бик рәхмәтле булдылар, бик матур итеп кабул иттеләр безне. Тамашачылар арасында Галимҗан Оралин, Фәхри Насретдинов, Сәрви Оралин, Галия Кайбицкая башкаруын сагынып сөйләүчеләр дә бар. Әмма яңа буын артистлары да бик талантлы ди Гөлфәния ханым. Шундый матур спектакль, искиткеч яшьләрнең тавышлары, киемнәре, борынгы татар ничек яшәгән шуны күреп хушланабыз, бик матур. Спектакльдә башмакларның югалуы Кәрим байның бөтен эшен чуалта. Ул рольне бу куелышта Инсаф Ганибаев башкара. Мондагы мәгънә, бу әсәрдәге мәгънә, мондагы ниндидер юмор яктан килгәндә, ул хәзерге вакытта да бик актуаль кешеләр өчен. Шуңа күрә миңа калса ул үлмәячәк, ул куелачак, аны халык караячак. Кешене бит мәхәббәт яшәтә дибез. Күрәсең, әсәрдәге Галимҗан белән Сәрвәрнең мәхәббәте Башмагымны мәңге тузмый, тузан да кунмый торган әсәр иткән. Мөршидә Җихан, Дамир Мөхәммәтханов, Татарстан яңалыклары.